Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Гаилә ипотекасы һәм ана капиталы программасы дәвам итә. Балаларга стандарт ташлама арта. Путин федераль җыенга нинди бурычлар йөкләде? Программа семейной ипотеки действует до июля текущего года. Предлагаю ее продлить до 2030 года. 107 бала балалар бакчасыннан башка калды. Су булмауның сәбәбен эзләйбез. Каждый день приезжают разные бригады, и никаких действий нету. Габдрахман спорт комплексы сәламәтлек сагында. Авыл халкы вакытларын актив үткәрү мөмкинлеген таба. Безнең бассейнга барабыз, алып киләбез кешеләрне күрше авыллардан, Мактама, Камыс-Могил, Нәдер, Тайсуган һәм башкалар. Бүген Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юллама белән чыгыш ясады. Үз чыгышында ул гаилә дип исемләнгән милли проекты турында игълан итте. Әлеге инициатива кысаларында ата-аналар өчен дәүләт ярдәме чаралары гамәлгә ашырылачак. Шулай Россиядә гаилә ипотекасы булган ташламаларны 2030 елга кадәр озайтачаклар. Ул 2024 елның июлендә гамәлдән чыгарга тиеш иде. 6 яшькә кадәр балалары булган гаиләләргә аерым игътибар бирергә сорыйм. Алар өчен кредитның ташламалы ставкасы элеккечә 6% булып кала, диде президент. Ана капиталы программасы да 2030 елга кадәр гамәлдә булачак. Шул ук вакытка кадәр күп балалы гаиләләргә ипотеканы түләү өчен 450 мең сум акча биреләчәк. Балаларга бирелгән стандарт ташламаны да арттырырга тәкъдим ителә. Икенче балага 2800 сум, өченче һәм аннан соңгы балага 6000. Бу хәзерге дәрәҗәдән 2 тапкыр югарырак. Мондый ташламаны бирү өчен керемнәрнең чик базасы ел башыннан 450 меңгә кадәр, хәзер исә ул сумма 350 мең. Ташлама бирү автоматик рәвештә үзгәрәчәк. Программа семейной ипотеки действует до июля текущего года. Предлагаю ее продлить до 2030 года, сохранив основные базовые параметры. Урсалдагы балалар бакчасы 3 көн рәттән балалар кабул итмәгән. Моңа сәбәп булып бинада су булмау тора. Бәйрәм яллары тәмамлануга ата-аналар чатларына балаларны кабул итә алмыйбыз дигән хәбәр килә. Әлеге мәгълүмат балалар бакчасы мөдиреннән тарала. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова белә. Эш көннәрендә бу балалар бакчасы гөрләп тора. Биредә 107 бала йөри. Даими йөрүчеләр исемлегендә 90ннан артык сабый. Барлыгы 6 группа эшләп килә. Балалар яшь ярымнан 7 яшькә кадәр шушы бинада көн үткәрә. Килеп чыккан низак кына караңгы тап булып тора. Узган шимбәдән бирле балалар бакчасында су юк. Бу бакчаның мөдире Елена Инзирова әйтүенчә, су булмауның сәбәбен ачыклый алмаганнар. Сегодня третий день с утра в 7 часов. Бүген инде 3нче көн су юк. Иртән иртүк барысына да шалтыратып әйттем бу турыда. Үзебез дә бакчаның эшләп китүен көтәбез. Ата-аналарга эшкә чыгарга кирәк, тәрбиячеләргә дә. И сотрудникам надо работать, у всех идут рабочие часы. 3 көн дәвамында шәһәр хезмәтләре белән берлектә низагны чишү өстендә эшләүдә нәтиҗә бирмәгән. Бу бакчада слесарь булып эшләүче Рим Шайхилов сүзләренә карасаң, шәһәр хезмәтләре эшедә бердә файда китермәгән. Балалар бакчасы мөдире дә минуты секунды белән гауга күтәрмәгәнен әйтте. Һәр көнне шәһәр хезмәтләре килә, низагны чишә алмыйлар. Тып-тыныч бу бинада. Тишина мертвая. Эш көннәрендә Урсалда урнашкан Теремкә исемле балалар бакчасында дежур группа ачылган. Балаларны калдырырга кешесе булмаган ата-аналар әлеге бакчага китерә ала. Низагның ни кадәр кискен торганын ата-аналар гына аңлый. Бала өйдә кала, димәк ата-ананың эшкә баруы да икеле. Тора-бара бу хәл турында мәгълүмат шәһәр буйлап таралды. Башкарма комитет җитәкчесе Айнур Исхаков бу аңлашылмаучылыкны үзе килеп күзәтте. Здесь водопровод замерз. Су юлы каткан дип уйлыйбыз без. Хәзер ачабыз, линияны карыйбыз. Шәһәр башлыгы бүген балалар бакчасында су булырга тиеш диде. Задача поставлена уровнем. Сегодня мы должны этот вопрос решить. Шәршәмбе көнне кичкә таба бу хәлгә нокта куелды. Бозланып каткан су линиясын эретеп, бакчаның 2 этажлы бинасында да су барлыкка килде. Бүгеннән балалар бакчасы гадәттәге эшләвен дәвам итте. Алсу Әхмәтҗанова, Райла Латыйпов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Әлмәттә фигуралы шоу буенча Олимпия чемпионы Алина Захитова булып китте. Шәһәр кунагына Татнефть компаниясының бураулау җайланмаларында скважиналар буенча экскурсияләр үткәрделәр. Шулай ук спортчы югары нефть мәктәбе студентлары белән дә күрешергә өлгерде. Нефтчеләрнең хезмәтенә сокланган фигурист аларның яшь буыннарының уку шартлары белән танышты. Спорт комплексын һәм тренировка залларын карады. Аннан соң уку йортының биолабораторияләрендә агачларны клонлаштыру техникасын үзләштереп, яңа үсентеләр утыртуда катнашты. Экскурсия ахырында Алина Захитовага биолабораториядан истәлекле бүләк тапшырдылар. Вы можете дома у себя вырастить комнатное растение. Я не скажу какое, вам будет сюрпризом, какое он вырастет у вас.
Түбегебіз халқы спортта үстін үшін бізде барлық мүмкінліктер де тудырылған. Шул есептен Татнефть компаниясы тырышлығы бәрі-бәрінеді. Мисал үшін тау шаңғысы комплексы, теннис үзәге, Мирас комплексы, күп санлы хоккей кортлары. Қалабыздан тыш спорт үзәклері ауылларында құлайшылы. 5 ел элек Ғабдрахман ауылында булдырылған киң қырлы комплекс шулайық Татарстан нефтчілерінің бүләге. Ғабдрахман авылындағы спорт комплексы ишекләрен 2019 елда ача. Биредәге заманча мөмкинлекләргә сокланмый булмый. 25 метрлы йөзү бассейны, универсаль спорт залы, тренажерлар залы – булар барысы да халык өчен дип эшләнгән. Комплекс директоры Илдар Юсупов сүзләренчә, биредә йөзү, өстәл теннисы, пауэрлифтинг, йога, үсеш гимнастикасы буенча түгәрәкләр эшләп килә. Безнең бассейнга йөрүчеләр бик шатлар. Бассейнга безнең авылда гына түгел, безнең бассейнга барабыз, алып киләбез кешеләр күрше авыллардан, Мактама, Камыс-Могил, Нәдер, Тайсуган һәм башкалар. Спорт комплексы базасында мәктәп балалар өчен дә дәресләр уздыралар. Шулай итеп, балалар йөзәргә өйрәнә, волейбол һәм баскетболдан ныгый. Балалар һәм өлкәннәр өчен бу шөгыльләр бушлай. Әлеге мөмкинлектән Ғабдрахман пенсионерлары рәхәтләнеп файдалана. Авылның ветераннар советы рәисе Җәмилә Мөхәммәтганиева сүзләренчә, атнасына 2 тапкыр даими йөрүчеләр саны дистәдән артык. Бильярд ярышына 5 пенсионербыз барды. Веселые старты дип атала торган ярышка 8 пенсионербыз катнашты. Үзебезнең җирлектә, безнең бит инде базыбыз нык. Узган елны өлкәннәр көне уңаеннан йөзү ярышы үткәрелде. Бу йөзү ярышында без генә түгел, безнең авыл гына түгел, якын тирәккә Нәдер, Сөләй, Камыс-Могил, Тайсуган һәм без йөзү ярышы иратлар һәм хатын-кызлар арасында йөзү ярышы уздырдык. Актив авылдашларның берсе Наил ага Курамшин гомерен газ нефть эшкәртү идарәсенә багышланган хезмәт ветераны яшьтән үк спорт белән дус булган. Туып үсеп гомер сөргән авылында шундый мөмкинлекләр булдыручыларга рәхмәт укый. Ул кызлар матур итеп каршы алалар. Бөтен кешегә монда рәхмәт. Шушындай чисталык, кызлар үзләренең эшен эшлиләр, шундай чиста бөтен ягын тоталар. Шушы комплексны, шушы монда все-таки сложно. Егетләр тота, все-таки программное обеспечение балалар полностью бер вакыт отказа итмәй. Администрация да того, шундай әйбәт, балаларга бик зур рәхмәт. Сөз уңаеннан биредә спорт залларының бердә буш торганы юк. Ел дәвамында дистәләгән спорт ярышлары уза биредә. Мисал өчен киләсе елларда биредә волейболчыларны кабул итәчәкләр. Радифа Нугманова, Раил Латыпов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Башка темаларга. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә кинода Ират образы дип исемләнгән кино күрсәтү уздырылды. Катнашучыларны Татарстанның танылган кино тәнкыйтьчесе белән фильмнар карау һәм фикер алышу көтте. Так, ну что? Мотор. Мотор идет. Камера. Камера пишет. Катнашучылар кино тәнкыйтьчесе Әдилә Хайбуллина белән бергә кыска метражлы фильмнар мисалында гаиләдә һәм җәмгыятьтә Ират роле турында фикер алыштылар. Биредә Россиядә чыгарылган «Немедийный», «Исповедь мизантропа» һәм «Невесомость» дигән киноларны анализлау тәкъдим ителде. Зритель готов к фестивалю кино, например. Биредәге тамашачы кино фестиваленә дә әзер дияр идем. Ул уен фильмнарына түгел, уникаль эчтәлекле документаль картиналарны кабул итәргә мөмкин. Шуңа мин шундый тема сайладым. Биредәге тамашачы ул лекцияләргә һәм ниндидер бәхәсләргә дә әзер дияр идем. Мне кажется, он готов к лекции и каким-то диспутам, возможно. Слышь, Кентяй, не суйся между драконом и его яростью. Контент Алтын тәлинкә төбәк ара кинопремиясе каталогыннан түләүсез нигездә бирелгән иде. Ул президентның мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Фильмнарны караганнан соң катнашучылар үзләрен кызыксындырган сорауларны бирә алдылар. Ирләр өчен һәрвакыт хакыйкать мондый иде. Ул аучы, ул мөгез борынны тотып алып кайтып, үзенең кабиләсен ашатырга тиеш иде. Ә хәзер дөнья башка, бары кибеткә барырга кирәк. Моны хатын-кыз да Ират ташый ала. Ләкин психология күчү булмады җәмгыятьтә. Ә иҗат андый геройларны барлыкка китерүгә таба әле бара гына. Я вам хочу сказать, что вот такого рода кино и возврат в локальную камерную историю сейчас будет классикой. Мондый анализлау Әлмәт тамашачысының кинематограф белән глобаль кызыксынуын күрсәтә дип нәтиҗә бирде кино тәнкыйтьчесе. Баночка начинает кофе, стаканчик, простите. Гаиләдә әтиәнең тоткан роле әхлаклы бала тәрбиясенә җавап бирә торган төп аспектларның берсе. Чөнки улы әтисе, кызы әнисе үрнәгендә тәрбияләнә. Әлмәтнең Ризатдин Фәхретдин исемендәге гимназиясендә дә бу фикерне алга сөрәләр. Шуңа күрә биредә еш кына балаларны әтиәннәр белән берләштерә торган чаралар уза. Шуларның берсе хакында алдагы материалда.
Әлеге чара узган Ватанны саклаучылар көнен булачак халыкара хатын-кызлар көне белән тоташтыра. Шуңа күрә кичәдә әтиләр дә, әниләр дә катнаша. Игътибар үзәгендә ир балалар. Кушлар аңа тырнаклар белән эләгеп, оядан чыгып очалар. Илдан Галиев 4-нче Г сыйныфындагы иң актив укучыларның берсе. Әлбәттә, егетнең бу холкын әти-әнисе дә һәрьяклап үстерергә тырыша. Чарага да алар гаиләләре белән әзерләнгән. Әтиле уллы Галиевлар бергәләп сыер чыгу ясаган. Кибеткә бардык һәм такталарны алдык, кистек, кадакладык. Һәм бергә тоташтырырга кош. Әтиләр ясашкан кул эшләнмәләрен уллары тәкъдим итте. Шулай итеп, өйдә кул эшләсә, кичәдә баш һәм тел эшләргә тиеш. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Укыту процессы белән тәрбия процессы бергә бара. Шушы чара безнең әти-әниләрне берләштерү, балаларны гаджетлардан аерып, аларның әти-әниләре белән нәрсәдер бергә эшләп, аннары бер-берсенә шуны күрсәтү максат итеп куела. Һәм инде балалар берсе белән аралаша белергә өйрәнү, үзләрен матур итеп кеше алдында тотырга өйрәтү, сөйләргә, сөйләшергә, аралашырга өйрәтү максатыннан оештырылган чара. Әти-әни булса, дөнья түгәрәк исеме астында оештырылган гаилә бәйрәме Кәләпүшле малай бәйгесе кысаларында узды. Анда 4-нче Г сыйныфының барлык егете катнашты. Укучылар башкарган һәр бирем софт татар телендә башкарылды. Безнең менә шигырь девиз ул Риза Фәхретдин сүзләре. Менә ул безгә язып әйтеп калдырган бит инде. Тәрбияле бала нинди булырга тиеш, тәрбияле ана нинди булырга тиеш, тәрбияле ата һәм әлбәттә укытучы нинди булырга тиеш, остаз нинди булырга тиеш. Без менә шушы Риза Фәхретдин әйтеп калдырган гыйбарәләрдән чыгып, эш итәбез, тәрбия эшен алып барабыз. Бәйрәмгә укучылар 2 ай чамасы әзерләнгән, әти-әниләр каршында җаваплылык унтыеп, алар каушауларын җиңеп, булган осталыкларын эшкә җигә алды. Димәк, тырышлык бушка китмәгән. Риза Фәхретдин исемен йөрткән татар гимназиясенең башлангыч звеносында 482 бала белем ала һәм аларны әхлакый тәрбияләү юнәлешендә биредә зур саллы эш башкарыла. Әлбәттә, инде һәр сыйныф аерым-аерымда күмәкләшеп тә ширек сайын ниндидер бер махсус кызыклы чара уздыра. Рәдифә Нугманова, Раил Латипов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең Ирхам мәчетендә балалар өчен ел сайын уздырыла торган Коръән көне бәйрәме булып үтте. Биредә балалар өчен Коръән укучылар бәйгесе, аның кысаларында төрле уеннар оештырылды. Бәйгедә катнашучы барлык бала, бу 60-тан артык кеше исә бүләкләр белән бүләкләнде. Бәйрәмдә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Ирхам мәчетендә 60-тан артык яшь мөселман җыелган. Үз сәләтләрен 5 яшьтән алып 16 яшькә кадәрге яшүсмерләр күрсәтә. Чара Татарстан мөселманнар диния нәзарәте һәм җирле халык ярдәме белән оештырылган. Иншаллаху тәала без бүген Ирхам мәчетендә балаларыбыз, ир балалар, кыз балалар 16 яшькә кадәр менә шул балаларны җыеп, аларның эш уровене буларак 10 сүрә, 1 җүз, 2 җүз, менә шундый эш номинациядә балаларыбызны катнаштырабыз. Әлбәттә, иң беренче максат үзебезнең китабыбызны, иң беренче китабыбызны, Аллаһның сүзен, Коръәнне өйрәнергә, үзебезнең балаларыбыз белән һәм шулай бу юлда дәвам итеп гомеребезне үткәрергә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. أرأيت الذي يكذب بالدين وذلك الذي يدعو اليتيم. Коръәнне яттан белү генә җитми, аны матур һәм дөрес итеп сөйли дә белергә кирәк. 11 яшьлек Амалия Кәримова 5 яшеннән Коръән өйрәнә, гарәп алфавитын белә, намаз укый, ураза тота. Белемне мәчеттә алган. Хәзерге вакытта 7 аятны, 2 сүрәне яттан белә. Һәм конкурска да ул барысында булдырачагына тулы ышаныч белән килгән. Я буду читать. Мин 2 аят укыячакмын. Мин аларны узган ел укыган идем инде. Быел да шуларны кабатлаячакмын. Бөгелмәдә Коръән укучылар конкурсы ел сайын үткәрелә. Бердә малайлар да, кызлар да үз осталыкларын күрсәттеләр. Мондый чараларның максаты яшьләрнең дини грамоталыгын арттыру, изге китап уку күнекмәләрен яхшырту булып тора. Җиңүчеләр булып Әсел Жалдосова, Айша Мирзаянова, Ибрахим Мәхдиев танылды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.